Жерлік башлығы Илгиз Хананов бізді ауылның өзегінде, көп функциялы өзек янында қаршы алды. Көп функциялы өзекте бүгін ауыл жерлігі башлангыч мәктәп, ауыл мәдәният йорты һәм китапхана, почта бүлеге, фельдшер-акушерлык пункты ашқан. Халыққа уңайлы болсын үшін өзек қаршында машина қою урыны ясалған, урам юлы түзіклендірілген. Жерлікте барлығы %78 хужалық болса, шының енді көбісі Қарқарда Октябрь ауылында, Октябрьда 98 хужалық, Әндіріште 14 хужалық, Бәкебізде 15 хужалық һәм Сүйекей ауылында 47 хужалық. Халыққа келгенде енді халықтың көпшілігі шулай Октябрьда көпшілігі яшы 260 халық, кіші Сүйекейде %8 кіші, Әндіріште 14 кіші һәм Бәкебізде 24 кіші яши. Жерлікте яшаучы халықтың көпшілігі гади авыл тормышы белән яши. Күпләп тірлік асыраучылар да бар. Шулай ук жерлектә үз эше башлаган эшмәкәрләрнең арта баруы да куандыра. Мәсәлән, инде алар әйтеп китәргә була Мурадов Ирекне, Садиков Инзилләрне һәм Аликберов Ильясларны. Алар инде 5 һәм 8 сыерга кадәр тоталар. Аннан жерлектә шулай инде крестьян фермер хуҗалыклары булай уңышлы гына эшләп килә. Бүген авыл халкы җирлектә башкарылган эшләргә шатланып гомер итә. Кайчандыр сазлык, баткаклык булган урамнар гравий түшәлеп ясалган. Урамнарга 80ннән артык яктырткыч лампалар урнаштырылган. Җирлегебездә бүген яшәү өчен бөтен шартлар тудырылган. Урамнарыбызда юлларыбыз, баганалардагы утларыбыз, интернет, телевидение, су. Халыктан җыелучы үзара салмакчалары дәүләт программаларда җирлектәге күп проблемаларны хәл итәргә мөмкинлек биргән. Нәтиҗәдә җирлектә юл, су проблемалары уңай хәл ителгән. Шушы соңгы 3-4 елда сулы булдык барлык авылларда да. Мәсәлән, без аны этаплап эшләдек. Ул беренчесе аны Әндриш авылында булса 17нче елны, 2нче елны, 18нче елны Сүйекей авылында булды. Һәм инде менә узган ел 19нчы елны Октябрь авылында сулы булдык без. Бүген җирлек халкын коры сүз, буш вәгъдәләр белән генә ышандырып булмый. Конкрет эш башкарылганда, халык мәнфәгате канәгатьләндерелгәндә генә халык синең эшеңнән канәгать була ала. Октябрь авыл җирлеге халкы исә җирлек башлыгына, район җитәкчелегенә бик рәхмәтле. Чөнки җирлектә матур итеп яшәү, гомер итү өчен барлык мөмкинлекләр тудырылган. Фәридә Гайнтинова, Айрат Фазылов, Мөслим телевидениесе.